Әссәләму алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Татарстан Яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы. Студиядә Илдар Кыямов. Һәм студиябезнең бүгенге мөхтәрәм кунагы Казан шәһәре башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Гүзәл Сәгыйтова, безнең элекке коллегабыз. Хәерле көн, Гүзәл, исәнмез. Хәерле көн. Исәнмез. Гүзәл, менә сез инде шактый гына матур эшләр алып барасыз. Аллага шөкер. Сез үзебезнең кызыбыз, шуңа күрә горурланып сезне чакырдык. Бауман урамында сез җәяүләп йөреп чыккансыз да, кибет хуҗаларына тәкъдим иткәнсез. Менә элмә такталар буенча, аларны татарчалаштыру буенча име. Шул проекттан башлап китик әле. Менә аның нәтиҗәләре бармы? Безгә бит һәр нәрсә дә мөһим. Әлбәттә, инде менә февраль аенда эшкә килгәч, башкарма комитетына президент алдында сессия вакытында чыгыш ясаган идем. Менә шушы чыгышның 95% тормышка ашты. Әлбәттә, инде мәгариф һәм 95% бәлки күбрәк тә арттырып җибәрәмдер, ләкин менә әйтелгән проектларны мин карап чыктым ел ахырында. Барсы да тормышка ашкан. Менә инде нәкъ менә Элмә такталары буенча эш бик авыр бара, һәм инде ул мин монда килгәч, журналист буларак әлбәттә миндә кычкырып йөридер идем, нишләп шәһәр эшләми, нәрсәгә карыйлар алар дип, ләкин ул сорау тирәндәрәк ята икән, һәм инде шәһәр генә эшли алмый аны. Чөнки монда канунга бераз гына үзгәрешләр кертергә кирәк. Әлбәттә, инде без Бауманны аркылыга, буйга берничә тапкыр йөрдек, санадык. Аннан соң инде Шкарларга мөрәҗәгать иттек, берничә тапкыр хатлар белән мөрәҗәгать иттек, кулларына да тапшырдык, ләкин анда алар аңа бик барыга тормый, берничәсе үз инициативасы белән әлбәттә үзгәртте, ләкин инде анда 200-300 мең акча кирәк, инде әлеге вакытта шушы эпидемиологик ситуация булганда бик кафе, рестораннарга халык ул кадәр ябырылып йөрмәгән вакытта, аларга да, эшкуарларга да бу саннар күп тыела ахыры. Һәм инде әлбәттә моның чыгу юлы бер генә. Менә бу законга ике телдә, татар һәм рус телендә дип, ике дәүләт телендә дигән атап әйтелергә тиеш. Һәм инде эшмәкәрләрнең бернинди дә читкә китү һәм башкача аңлату мөмкинлеге булырга тиеш түгел. Әлегә кадәр менә теге архитектура идарәсе безнең бары тик шулай эшли алмассыз микән генә дияргә мәҗбүр. Туган телләр поезды менә шактый гына зур кызыксыну уятты. Без аны үз күзләребез белән күрдек тә метрода. Менә киләсе елга да ул йөрәячәкме, дәвам итәчәкме, әллә туган телләр елы бетте дип алып куячакмы ул вагонны, алып куячакбызмы? Менә әле декабрь аенда сессия булган иде. Депутатлардан да шундый сорау килде. Һәм инде моны без әлбәттә Илсур Раисова да карарга һәм сөйләшергә вәгъдә бирде. Чөнки чыннан да бу матур идея. Һәм инде мин күптән түгел генә укыган идем. Теге безнең бөтен республиканың шушы урынбасарлары белән социаль эшләр буенча һәм инде менә бу проектны кайбер кешеләргә сөйләгәч, алар шундый шатлар, хәтта безгә дә шәһәрдә, безнең шәһәрдә яисә район үзәгендә ярамый троллейбусларда, автобусларда шуны куллану дип кемдер инде йөреп кайткан. Һәм инде без бик теләп бирер идек, әлбәттә районнарга да дизайн белән бүлешер идек. Менә үзегез инде әңгәмә башында телгә алдыгыз, мәгариф, милли мәгарифне җанландыру кыенрак дип. Менә мәктәпләрдә, балалар бакчаларында, югары уку йортларында татар телен кертү мәсьәләсе нинди кыенлыкларга юлыга, аның нинди су асты ташлары бар, без күрми торган айсберглары? Су асты ташлары шул 2017 ел белән бәйле әлбәттә. Ләкин без бит инде кул кушырып, елап һәм ярсып кына ятып булмый. Тәнкыйтьләп кенә. Һәм инде без үз чиратыбызда без нәрсә эшли алабыз дигән сорау булды. Һәм инде менә без татар балалар бакчалары һәм татар мәктәпләренә мониторинг, ягъни бу социологик анализ эшләде академия, фәннәр академиясе һәм федераль университет педагоглары ярдәмендә эшләнелде ул мониторинг. Һәм монда инде шушы ярты ел эшләнгән мониторингта килеп чыкты. Без белгән
шулай ук мәсьәләләр. Әлбәттә инде татар мәктәпләренә ребрендинг ясау, кай вакыт җитәкчелекне бәлки яшьләргә алыштыру, чын менеджерлар җитми, чөнки җитәкчедән бик күп әйбер тора. Аннан соң инде тагын бик күп мәсьәләләр, һәм инде аларның менә шушы мониторинг чыгарган әйберләрне без алдан күреп инде эшли башладык. Мәсәлән, шул ук мотивацион алымнар. Педагоглар өчен семинарлар эшли башладык. Менә бу 11 мәктәбендә семинар үтте безнең татар теле укытучылары өчен, һәм инде монда япон методы, инглиз методына кулланып, кай вакыт инде психолог килеп деген менә ничек янмаска, чөнки син дәртләнеп бер дәрес бирә аласың, икенче дәрес, кабат ничә ел шул ук бер дәресне кабатлаганда кеше инде арый, укытучының күзе суына, күзе сүрелә, һәм нурлары. Шуңа күрә инде менә тагын нәрсәләр эшләргә була. Менә шундый берсенә берсе ошамаган семинарлар узды. Мин аның өчесендә дә булдым. Әлбәттә, теге тулысы белән барсында карый алмадым. Ләкин бик күргәннәре, мин элеккеге үземдә консерваториядә укытучы буларак бик кызыклы алымнар. Һәм инде менә бу 11 мәктәбендә әле Рашат Якупов 36 дәресне җанландыру өчен 36 уен, ягъни уеннар ярдәмендә. Менә алар да әйтәләр, хәзер безгә татар телен кызыксындыру өчен артист табылырга кирәк, психолог та кирәк. Алар инде әле диләр, ләкин минемчә ул укытучы гомумән шундый булырга тиеш. Әгәр дә без бит нинди предметны ярата идек, укытучысы ошаган предметны, әгәр дә ул шундый кызыклы итеп бирә, менә мин ничек химия дәресләрен яр, чөнки анда шундый тәҗрибәләр, шундый теге баланың дусты була белә икән. Шундый кызык дәресләр үткәрә иде, мәсәлән, безнең Венера апа. Әлбәттә, менә бу семинарлар, һәм инде аларны без менә быел да дәвам итәргә торабыз. Бу семинарларны хәзер инде балалар бакчалары методистларына һәм тәрбиячеләренә эшлисе килә. Елның менә 3 айында. Аннан тагын инде дәвам итмәкчебез. Бәлки бу сорау менә сезгә теге бик дөрес куела. Шуны әйтеп китим әле, менә мәктәпләрне шулай ук журналист буларак минем бер ялгышым, чыннан да башкаларга ярып, Казанда татар рухлы мәктәп, ул 2нче гимназия гына дип әйтәде. Әлбәттә, бөтен предметлар хәзерге вакытта анда гына укытыла, ләкин инде 11дә теге ЕГЭга әзерләнгәндә анда да барыбер күчешләр бар, әлбәттә. Ләкин менә бу татар рухы сакланган мәктәпләребез безнең шактый икән. Менә мәсәлән шунсына сөендем. Шундый теге авыл мәктәпләре кебек, ләкин шул ук вакытта заманча алга карап эшләүче мәктәпләр шактый. Менә мәсәлән, мин булганнарын гына санап үтәм, 27нче мәктәп безнең шулай ук үзәктә бит. Беренче татар гимназиясе дибез инде. Каюм Насари 80 ул татар-рус мәктәбе, әлбәттә. Анда да менә әле яңа директор барлыкка килде, шундый теге рух көчәеп китте. Шул ук менә 12нче мәсәлән Кызлар гимназиясында Туфан абый ачкан, анда шундый менә без Марат Готович комиссиясе белән ел нәтиҗәләрен түгәрәк өстәлне дә анда ясадык. Миндә әле өметсез фикерләр юк. Ләкин без инде теге чыннан да ниндидер адымнар белән шушы эшне җанландырырга тиешбез. Әлегә вазгыять шундый, ләкин аның бит үзгәрүе дә бар. Иң мөһиме шул, менә үзегез әйткәнчә, журналист кайнарлыгы белән килү ул бер мәсьәлә. Сез инде хәзер мәсьәләне эчтән һәм тирәннән ныграк өйрәндегез. Һәм бу тәҗрибә буларак бик кирәк нәрсә. Өйрәнә башладым. Дөресен генә әйткәндә, чөнки әлбәттә мәгариф безнең 37 татар мәктәбе дибез инде, балалар бакчалары аңардан да күбрәк. Кыз әле мин бит инде татар юнәлешен генә алып бармыйм, кызганычка каршы вакыт җитми. Ләкин инде барыбер да мин менә үземнең миссиямны нәкъ шушы юнәлеш дип атыйм. Бәлки инде шуның өчен дә килгәнмендер, шуның өчен әле дә түзәмдер. Ләкин менә ни кызганыч, хәтта атна сайын менә бер мәктәп, бер балалар бакчасына чыгам дип уйлыйсың, ләкин шул кадәр эшләр тагын тыгызая һәм чыга алмыйсың. Кызганыч. Алга таба булыр. Менә шул уңайдан соравым да шул уңайдан. Кул җитмәде, эшләргә өлгермәдек, киләчәккә калды дигән проектлар бармы? Юк, быел юк андый проектлар. Менә шушы сез әйткән элмә такталары, ләкин аның элмә такталары мин аңладым инде, ул безнең бик озак
тарих булачак. Теге бер көн эчендә генә хәл итеп булмаячаганы. Хәтта без менә әгәр дә инде шушы канунны кертсәк тә, безнең электрип кенә алырга торалар. Менә сез күргәнсездер, мәгариф өлкәсендә безнең мәгариф идарәсе җитәкчесе 35% урыс балаларының татар телен сайлауы сөендерә, ә менә инде 17% татар балаларының урыс телен сайлауы сораулар тудыра дигән җөмлә дә бөтен федераль матбугатта дөнья күрде. Әлбәттә инде без менә күп милләтлелек, барыбер шушы толерантлык дип әйтәбез икән, әйме монда бит шул куркыныч та бар. Әлбәттә син җитәкче кеше буларак уйлыйсың, бу якны да тотырга, чөнки тынычлык ниндидер баланс сакланырга тиеш. Әлбәттә теге син татар активисты дип кенә эшне бузып та куярга мөмкинсең. Шуңа күрә менә без әгәр дә хәзер бөтен эшкуарларга бүген үк алыштырыгыз үз хисабыгызга дибез икән, ә сез күрәсез, QR-кодлар буенча күпме бит безгә күпме генә хатлар алына башкарма комитетында. Аңа кадәр һәрбер уңай хәтта бәяләнгән эшкә дә бик күп теге жалобы дибез инде хатлар, шикаятлар языла. Сез уйлап карагыз, хәзер без менә шушы минутта канунны үзгәртеп, бөтенегезгә үз хисабыгызга бүлмә такталарын алыштырга дисәк, анда тавыш бик булачак. Сүз дә юк шулай. Менә тагын бер минем күңелемә шәхсән бик ошаганы, ул да булса сөйлә дигән яңа проект. Әле аны бик белеп тә бетермиләдер. Әйтә алабызмы тамашачылар? Без быел үзебезнең шушы проектларны эшләдек, ләкин инде әлбәттә Ахмәтов Марат Готыфуллына да күрсәтәсе килде, аның белән дә ничектер элемтәләр булдырасы килде. Һәм инде без менә очраштык, һәм менә хәрәкәттә бәрәкәт кебек безнең проектларыбыз бар. Паркларда, скверларда шундый мотор, уңышлы, йога гына түгел, ул менә бу татар биюләре бигрәк тә шундый кызыксыну уятты. Аннан соң нинди анда ирекле хәрәкәт, Нурбәк тә булды. Мен бик күп төрләр. Чулпан Закирова Казан ансамбленнән алың ансамбле белән бик матур дәресләр булды. Кайдадыр көн начар булса да барбер халык йөрде. Һәм без инде менә шушы хәрәкәттә бәрәкәтне дә сөйләп күрсәткәч, һәм безнең бит әле метрода видеороликлар бар иде. Тукайның туган көнендә без аларны чыгара башладык метрода. Марат Котычканы да күрсәттем. Менә шушы ике проектны бик яратты. Әйдәгез бергә комиссия белән бергә дәвам итәбез диде. Һәм инде тагын нинди проектлар. Менә бу хәрәкәттә бәрәкәтне мин мәктәпләргә кертәсем килде. Чөнки без бит инде шушы туган телгә өйрәтәбез дибез. Ә менә бу аңладым мин хәрәкәттә бәрәкәтне эшләгәндә урыс телле кешеләр дә ниндидер әйдәгез 1, 2, 3 бу хәрәкәт итәбез, әйләнәбез. Шундый теге гади генә җөмләләр белән әкемнәр инде менә йога мәсәлән безнең Ләйсән йога шәде, ул инде бик катлаулы сүзләр, хәтта безгә инде күптән теге лексиконнан чыккан сүзләрне дә кире кайтарды. Шуңа күрә мәктәпләргә кертәсе килә Марат Котович шушы проектны дигәч, тагын менә шундый идея булырга мөмкин сөйлә. Шуңа без 37 мәктәпне 2гә бүлдек. Һәм инде менә быелдан хәзер педагоглар балалар белән эшли. Кемнең театраль студиясе бар, алар инде хәрәкәттә бәрәкәт аларда булачак. Кемнәрдә театраль студия юк, бөтен мәктәпләрдә дә юк бит ул. Менә анда инде сөйлә дигән безнең менә сезне дә Илдар абый чакырабыз. Алла бирсә артистларыбыз, ул әлбәттә һәрбер артист педагог була алмый. Менә балаларны шулай җәлеп итәр өчен, шушы проектны сөйләгәч, балалар бакчаларына да бик кирәк дип тәрбиячеләр әйттеләр. Шуңа күрә башлап карыйк, аннан инде күз күрер җәелдерәсебез килә. Минем аңлавымча, бу инде балаларны сөйләм культурасына, нәфис сүз жанрына тарту. Әйе. Сөйләмият мәсьәләләре бу бик мөһим һәм Анан соң бит ул дәресләрендә шундый төрлечә үткәреп була. Мин мәсәлән консерваториядә татар телен укытканда да хәтта хәзер менә тыналарга өйрәнәбез. Анан соң тиз әйткечләр абагага бага яисә инде хей сәхнәгә чык Габделхәй дип теге ничектер шулай өйрәтәсең авазларны, ничек түгәрәккә бастырасың һәм инде алар шундый рәхәтләнеп йөриләр ул дәресләргә. Әлбәттә бик мөһим. Җырчы артист бит әле сөйли дә белергә тиеш. Әйе. Шуңа күрә миңа калса мәктәпләрдә
теге укучылар кызыксынып берәчәк. Иншалла шулай булсын. Димәк, әле эшлисе билгеләнеп куелган эшләрнең берсе бар. Бар. Инде менә үзегез Казанга килгәннән бирле димәсәң, чыннан да шулай бугай инде менә татар теле, милли тормыш, мәдәният белән янып, кайнап яшисез. Бездә дә менә мәдәният дөньясында дигән тапшырма алып бардыгыз узак еллар. Калип һәм театр белән элемтәне үзмәгәнсездер дип беләм, чөнки соңгы эш урыныгыз бит инде монда киткәнче ул Кореев театры иде. Элемтәләр бар, әлбәттә элемтәләр бар. Әле менә сөйли торган материяны бу безнең татар юнәлешенең нукта куела торган проекты. Шактый гына зур уңыш белән узды дип әйтик. Сәйдәш мәдәният йортында узды ул. Һәм инде әлбәттә монда менә безнең театр артистлары да катнашты. Шулай ук инде калипне эшләүчеләр, хәзер инде театр директоры Луиза Янсуар, сценарий авторы булды Резда Гарипова. Без аның белән менә шушы рәдиф хаташлар кичәләрен калиптә үткәрә идек. Элемтәләр бар, әлбәттә, ләкин мин теләгәнчә мин инде театрдан киткәндә атна саен театрга килермен. Хәзер инде беренчедән тыелып торам, чөнки яңа җитәкче белән эшләргә тиешләр, бик кысылырга тырышмыйм. Икенче яклап, әлбәттә, хәтта премьераларга вакыт таба алмыйм кайвакыт, ләкин инде тырышам. Кореевка булса да барырга кирәк дип, әлбәттә, бик сагынам, бик яратам. Менә бу Сәйдәш үзәгендәге чараны әйтеп биттегез бит әле, анда шунысын да әйтергә кирәк. Анда менә шушы милли тормышта актив катнашкан кешеләр дә бүләкләнде бит әле. Әйе, әлбәттә, рәхмәт, сез әйтеп киттегез, чыннан да без инде быел менә теге безнең идеялар күп, ләкин барыбер дә шәһәр җаваплырак та таянырга кешеләр кирәк, һәм инде син дөрес үзеңнең идеяларың гына дөрес булмаска да мөмкин, чөнки без бары теге иҗат белән генә кайнаучы кешеләр. Шуңа инде без активистлар белән менә былтыр әле мин депутат булганда, Казан шәһәренең депутаты булганда, аларны җыйган идем, мин хәтерлим, ничек нәрсәләр эшләргә кирәк башкарма комитетыннан, нинди без эшләр кушачакбыз дип. Һәм инде шулай килеп чыкты, бу эшләрне үземә эшләргә туры килде. Әйбәт булсын дисәң, үзең эшләдиләр бит инде. Активистлар белән элемтә өзелмәде. Менә мәсәлән метроны эшләгәндә, бу инде безнең туган телләр елы метросы, туган телләр поезды, Рима Бикмөхәммәтова, Рашат Якуповны, шул ук педагоглар өчен семинарлар, алар шулай ук Рашат белән эшләнгән. Видеороликларда мәсәлән диалогларны Рашат язды. Һәм әлбәттә аларны билгеләп үтәсе килде, чөнки эше бит теге вакыш. Ничектер хезмәтнең нәтиҗәсен аларда күрергә тиешләр, әлбәттә. Һәм инде минем өмет бар, киләсе елга да бергә матур итеп эшләрбез дигән. Чөнки һәрбер кеше үз урынында килеп чыкты. Һәм инде тагын да әлбәттә менә цифровизация быел елы. Шуңа күрә без быел да мәсәлән шул Казан тавышлары стихи на балконе форматында узды инде ул. Башкарма комитетында без Зөлфәтләрне, Роберт Әхмәтҗаннарның шигырьләрен яңгыратып 30 август көнне бик матур чара узды. Анда инде мэйпинг булды. Миңа әйтәләр, менә цифровизация елында сез ничексең? Без инде әйтәм, цифровизация елын шулай каршы ала башладык. 21-нче елда ук, шуңа күрә быел инде тагын да бер шундый мэйпинг шоу булыр дип уйлыйм. Татар һәм рус шагыйрьләре белән. Иншалла. Саумы Казан дигән китап турында да әйтеп узыйк әле. Әйе, шулай ук менә бу проектны Ландыш Абударова белән бергә уйлаган идек, чөнки һәрбер шәһәрнең ниндидер теге Петербургка мәхәббәт аңлаталар, Мәскәүгә мәхәббәт аңлаталар, Парижга мәхәббәт аңлаталар. Бездә андый китап юксың дигән сорау туды, һәм инде менә Казанга багышланган китап менә анда экраннарда күрсәтерсез, бит. Әле мин сезгә тагын бер идея әйтәм, гүзәл. Казанга багышланган җырлар конкурсы бар иде. Мин аны алып барган идем моннан 12-13 еллар. Бәлки аны да яңартырга кирәк. Әйе. Без аны да уйлаган идек, ләкин теге без хәтта менә бу Казан тавышларында бары тик Казанга багышланган шигырьләрендә яңгыра. Теге күңелсезрәк булыр дип уйладык, чөнки теге бер тема гына китсә, әйе, теге арттырырга мөмкин. Ә монда инде хикәяләр булгач, ул бары тик теге кемдер уйлады Казанга шундый мәдхия хикәясе юк, алай түгел дип без инде күп аңлаттык.
Әлбәттә, катнашучылар бик аз булыр дигән идек, ләкин 140-тан артык заявка булды. Монда инде чит илләрдән дә бар, чит илдә яшәүче татарлар да, аңа бик сөендек. Менә Розалина Мирсаяфовна, Мусабирова һәм инде Ольга Александровна, бу безнең Казан училищесы директоры, бик матур китап. Шундый эстет, шундый элеккеге заманнар китабының рухы миңа үземә бик ошады. Бу идея бергә шулай киңәшләшеп эшләдек һәм инде менә шушы гыйнвар ахырында без ала бирсә, аның презентациясын үткәрергә җыенабыз. Шуннан да кызык. Инде менә муниципаль хезмәткәрләргә татар телен укыту юнәлеше дә бар бит әле. Менә ул ничегрәк узды, ничек кабул иттеләр, ничек барды? Biz моны татар яшьләре форум белән башта хезмәтләндерү өлкәсе өчен гостиница бизнесы, шуннан соң кафе, ресторан, юк, машина йөртүчеләр безнең менә быел булачак. Кафе, рестораннарда эшләүчеләр өчен уздырдык. Инде икенчесе бу башлангыч һәм дәвам итүче, чөнки безнең башкарма комитетында да татарча сөйләшүче кешеләр аз дип уйлыйлар. Дөресен әйткәндә, алар аз түгел, күбесе ояла сөйләшергә. Чөнки, мәсәлән, аның башлангыч белеме бар. Теге сөйләшеп китергә, хәтта теге үзара сөйләшкәндә дә алар сөйләшергә мөмкиннәр, ә менә инде теге тамаша публикага ояла. Һәммәдә бер стереотип килеп керә. Мин әдәби телне белмим инде. Шуңа башлангычка әлбәттә без теге башлангыч, менә безнең Альберт Самигуллин дигән бик Иннополис укытучысы матур итеп бик ошады. Безнең менә ул бит башкарма комитетында барыбер дә теге бик күп дәресләр без кил укыйбыз да укыйбыз. Менә мин 3нче дипломны алам инде. Алар теге һәрбер төрле педагогларга күнеккән. Менә алар бу укытучыны бик ошатып калдылар. Һәм инде безгә буның дәвамы кирәк диделәр. Һәм без быел дәвам итәргә җыенабыз. Дәвамлы булсын, нәтиҗәле булсын. Менә чөнки транспортка ул бигрәк тә кирәк. Транспортта хәерле көн, исәнмесез. Транспорт өлкәсендә әгәр дә шулай ике телдә исәнләшәләр икән, кеше туристлар өчен дә мөһим, чөнки ул Казанга килүен аңлый. Һәм инде татарлар булса инде бөтенләй эреп китә. Кафеда, ресторанда менә төбәтәйдә хәтта рус телле кызлар күренеп тора. Вакыт хәерле көн, нәрсә телисез дисәләр, инде син алмаганыңны алып китәсең. Ханыза да шулай. Инде менә үзегез турында да гүзәл сорыйсым килгән иде. Консерватория дип әйттегез. Кызыксынам, чөнки 75 еллыгын уздырды консерватория. Һәм инде без бит быел спектакль куйдык Горький паркында. Һәм инде менә консерваториядә этномузыкологларны укыта идем мин. Менә аларның гел алар әйтәләр иде. Менә без фольклор җыябыз, авылларга чыгабыз, ләкин алар шушы киштәләрдә тузан җыеп ята. Без менә «О чем поют деревья» дигән теге туган телләр елы булгач татар юнәлеше генә түгел бит инде. Без Чуаш, Марый, Мордва, Удмурт әкиятләрен куштык. Аларны бер спектакль итеп эшләде. Һәм ул спектакльнең нигезе нәрсә белән ул данлыклы спектакль. Ул менә шушы җырлар. Кайберләре халык ничек җырлаган шулай башкарыла. Моны инде урыс татар актерлары җырлады. Бер ай эчендә шулай өйрәнеп, чыннан да теге уникаль бер тамаша булды ул. Һәм инде менә ел ахырында аны кат-кат әйттеләр, без чөнки ратушада төрле халыклар белән дә җыелган идек. Һәм инде менә монда консерваториядә эшләү ярдәм итте. Һәм Лилия Сарбарова, мәсәлән, педагоглар, анда бер укучы студент, аның җырлавына нигезләндек. Ниндидер барыбер элемтәләр шул калып белән дә, театр белән дә, консерватория белән дә менә алар ничектер байытып барган. Һәм әлбәттә телевидение ничектер шушы көнгә әзерләгән кебек. Белгән дуслар ышанычлы була. Әлбәттә. Гүзәл, менә 2022 елга аяк бастык. Яңа елга теләкләрегез нинди, халкыбызга нәрсә әйтер идегез? Татарларыбызга. Сынатмаска, горур калырга. Нинди генә вазгыятьтә дә менә әйтәләр бит, хәзер бик модада позитив фикерләү, уңай якны гына карау. Мин элек гел күңел төшенкелегенә бирелергә ярата идем. Ничектер депрессив, халәт ул, белмим инде, бәлки шул филологиядә гел заман прозасы укып, теге авылдан килгән кеше шундый фикерләү үзгәргәнме?
Мин аны аңлата да алмыйм, ләкин менә мин үземне шуннан чыгардым. Һәм инде ул чыннан да хәзер менә без минем иң яратмаган фикер татар бетә. Татар бетте. Мескен хәлдә. Яисә мескен хәлдә. Менә шушы иш фикер белән яшәмәсәк иде. Чөнки без булганда балаларыбыз бар. Без әле аларга бирә алабыз. Әлбәттә авырлыклар күп. Ләкин менә шушы яктылыкны күрә белеп, күбрәк менә шушы якты уйларда яшәсәк иде. Чөнки яктылык ул тагын да яктылыкны зурайта икән. Менә мин аңа инде 40 яшькә килеп җиткәндә генә төшендем. Güzel, менә сез сөйләгәндә тыңлап тордым да, Туфан абый Миңнуллинның теге бакый мәңгелек образы күз алдыма килде, Әлмәндәр карт. Ул әйтә бит, нишләп алай дип әйтәсез, мин үлмәгән бит әле, мин исән бит әле. Менә шуннан да шулай дип уйларга һәм фәһемләргә, шулай фикерләргә, шулай яшәргә кирәк бугай. Бик зур рәхмәт сезгә, менә шактый гына проектлар белән таныштык, эшләрегез бара. Үзегездә дә, субханалла, энергия җитәрлек. Менә шушындый кайнарлык белән, шушындый кумарлык белән дәвам итәргә һәм күбесен, барысын да дисәк тә ярый, башкарып чыгарга насыйп булсын. Рәхмәт сезгә, Илдар абый. Яңа еллар матур килсен. Иң мөһиме исән сау булып барыбызда. Чөнки дөньялар үзгәреп китте. Хәзер инде исәнлек иң зур байлык икәнен тагын да ныграк аңладык. Шулай, бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Казан шәһәр башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Гүзәл Сәгыйтова булды. Аның белән саубуллашабыз. Тапшырубыз тәмам, бергә булыйк, бердәм булыйк.